Алтын барысында 12-нче елда алдым. Шуннан бұл миңа бик зур тәргеш болды. Қонақтанып кеттім. Мен бірінші бәя беруші тыңдаушы білім, яғни келген Нұрлаттан өзім билет сатып алып кірдім, папалжа түгел. Сенки андай зор шатлықны бірінде ақшаға алыштыра болмай. Мен шулай деп ойлаймын. Мен сәкінаден де айтқан ем, менің туғыға тыңдаушым отырайын деп. Әрбір алған үшін шатлықтыр енді ол. Біздің баласын зор фестивальда, зор сәкінада көреге. Достарға деген жырым біле шыққан ем. Бұл енді алып келсе olğanlar деп ишеттім мені. Татарстанда саулы достар, һәм язмыш тиңнәре белән. Мен бик шат, мен шуны әйтәсе килә. Һәрбер татарча үткәннән соң газетләрдә гәртән киләләр. Кем даярка булып чыккан, кем исерек булып чыккан, кем фонограмма җырлый, кем алай, кем алай. Biz bir-birimizni arasından şüphizlep, tenkizlep oturga tiyiş tugul. Biz bir-birimizni kelisinçe küterge tiyiş, bir-birimizni terbiyelerge tiyiş. Kişiге tenkit yasap kına terbiyeler bulmayı. Eğer üzüne sine şaşırmadı iken, al numerin yanına kil, mine senin kimin şamadı, mine senin şu şey etken sözünü şamadı, şarını şamadı. Мен сеңе яхшылык тілеп, шундай тілектіргісі келді десе, бәлкім аңа келсінше күңілірек болар. Шуңа көре, мен шулай деп ойлаймын. Бик зур рахмет, шақырған білсін. Рахмет бердіңіз. Рахмет. И, конечно же, фестиваль «Татар жыры» невозможно представить без примадонны татарской эстрады. Передаем слово рекордсмену фестиваля. Фания Фархиславовна, слово вам. Бик зур рахмет. Шушы сүзләрне ишетү бик нык горурлык һәм хисләре уятна миндә. Беренчедән мин нәрсә әйтәсем килә. Бик теге Айбас сез генә түгел, иртәнге биштән гастрольдән кайтышлар менә апам да утыра әле монда. Иртәнге биштән кайтып төштек барыбызда. Әлхәмдүлилләһ, шөкер шулай утырсын. Безнең артистларның миссиясе шул бит инде. Гастрольләр күп булсын, шушы гастрольләрдә шәһәрем тулы залда тамашачыларыбыз булсын. Һәм менә шушы залга тамашачыларның килүенең төп сәбәпчеләренең берсе әлбәттә безнең татар җыры, татар радиосы. Мин бик зур рәхмәтлемен безнең тамашачы белән артистлар арасында ныклы фикер булып торуыбызга. Мин бер-ике сүз генә әйтеп үтәсем килә. Менә иң беренче фестиваль 1999 елны булды бит инде 17 ел элек, 17 декабрьдә бу ел. Рәхәт бит 17. Кая минем 17 яшьләремдә әйтеп куязым килә качакларда. Чөнки матурсан, бик матурсан. Хәтерегездә булса, иң беренче фестивальдә катнашучылар мин генә ахыр утырам. Ул нишләтәсең инде? Шулай дуслар, мин аның белән горурланам, тагын шундай Камил Мавлидович, ул брошка кебек иде дип әйтәм мин кызганычка каршы дуслар, беләсезме ни өчен? Шундай матур, бриллиант күзле алтын барс, мин аны концерт костюмыма тагып йөрдем. Һәм кызганычка каршы көннәрдән бер көнне менә шундай зур бер район үзәгендә, мин әйтмим инде, күңелсез хәл ул. Алтын барысыны урладылар, менә аның кыйммәтен шуннан да белергә мөмкин. Мин инде әле Алмаз Холдингка шушындай сездә бар бит инде аның үрнәге. Бирәсем килә заказ, шушы беренче елгы ул зур истәлек. Ничек саклана дигән сораулар бар. Хәния ханым, бу сорауны безгә калдырсагыз, әйбәт булыр иде. Менә сиздәгезме дуслар, хатын кызның хәйләкәрлеген. Рәхмәт бик зур. Мин ничектер шушыңа өметләнеп утырган идем, дөресен әйтим. Беренчедән мин шуны әйтеп үтәсем килә, беләсезме? Ул матди байлык. Акча турында сүз бара,
Her kim үзенчә тапкан байлыкны төрлечә кулланырга мөмкин. Камил Мәлүтов әйткәнчә, анда карапларда алырга мөмкин, утыраларда сатып алырга мөмкин. Нигә кирәк ул? Карапка теләсәк утырабыз да, йөреп кайтабыз да, торсын кемнеке, кем теле. Утыраларга барабыз да, ялтып кайтабыз, булсын. Менә халык өчен эшләнелгән шушы ике туганның, Марат Мәүлитович белән Камил Мәүлитовичның, аларның үзләренең шушы булган матди байлыкларын халыкка салулары. Мин шуңа һәр вакытта сокланам, рәхмәтлемен. Чөнки инде 39 ел минем туган якларымнан чыгып киттем, 36 ел сәхнәдә эшләүемә, минем менә шушындый вакытка туры килдем. Филармониянең ул чакта менә ата-улны, ана кызны белмәгән чакта дип әйтәбез бит әле, үзгәрешләр чорына туры килеп, мин үзем генә хуҗа була торган художник. Шулай итеп, төп безне төпләгән шушы Барс Медиа, Гараевлар компаниясе. Мин аны төрлечә атарга мөмкин. Рәхмәтемне мин көндә әйтәм аларга. Аннары менә шушы Барсларны саклый торган минем үземнең бүлмәм бар, артистлар бүлмәсе һәм аерым Габделхай миңа матур итеп шкафлар әзерләп куйды. Һәр берсе һәр елны төзелеше басып торалар. Алар һәр елны үзенчәлекләр. Мин ни өчен ассызыклап әйтәм бу сүзләрне? Чөнки дөрес әйттеләр җегетләр, Илдар да, Фирдус да төрлечә карыйлар бу мәсьәләгә, төрле тәнкыйтьләсеннәр. Ул бик әйбәт тәнкыйтьләгән саен чиктән карап, тагын бер башка үсә, көчле булган кеше. Минем балаларыма аңлаган, аңлыярлар дип ышанам. Оныкларымның оныкларына ул мирас булып кала торган шушы иҗади тормышыбызның бер мирасы байлыгы. Шуңа бик зур рәхмәт. Тагын бер кызык гына әйберне әйтеп үтәсем килә. Беренче Барс турында әйттем, инде аңладыгыз ни өчен әйткәнемне. Шаярту әлбәттә дуслар, шаярту. Әмма ул минем өчен бик кыйммәтле әйбер. Алтыннар, бриллиантлар бар, Аллага шөкер. Урлатканым да бар. Мәсьәлә аңлада түгел, монысы инде сәяси мәсьәлә. Хәзер Айдар дустыбыз бар бит, Галимов. Сәхнәгә чыгып татар җырында Минтимер Шәрипович үз урынында утыра, ул бик урында, балконда. Минтимер Шәрипович миңа кул булгагыз әле ди. Менә Лилия бик дөрес әйтте, бик нык көтеп алалар телевидениеның турыдан-туры тапшыруын. ТВ-ның телевизор алдында инде минем әнием килеп утыра, беләм бит инде. Мин әйтәм, мин алдарак чыктым булды, Айдардан өлгереп калыйм әле. Минтимер Шәрипович, мин әйтәм, җырлар алдыннан. Сүз сөйләргә монда регламент бар инде, телесенә сөйләп минем бар. Мин сөйләгәнне беләсез, барыбыз да инде әзерәк әфепага тартып мора булып яткан бит. Барыбыз әйтмичә төзәнмим бит. Минтимер Шәрипович, минем әнием сезне карап утыра, әниемә кул булгагыз әле, дидем. Минтимер Шәриповичка бик зур рәхмәт. Матур итеп президентларча кулын булганы әниемә һәм халыкка, залдагыга һәм бөтен карап утырган тамашачыларыбызга. Менә шушындай матур вакыйгалар белән искә кирип кала. Аннары мин статусы турында әйтеп үтәсем килә. Монда иң күп рекламировать итеп йөрүчеләрнең берсе миндер татар җырын. Чөнки минем 3 алып баручым бар группада, актерларыбыз. Мин алардан ныклап торып әйттерәм, иң беренче хатын-кызлар арасыннан бердән-бер 16 ел рәттән алтын Барс премиясе лауреаты һәр бер концерт көнендә әйтелә. Менә кичәгенә генә Бакалыда соңгы тапкыр әйтелде. Шушы гастрольдәге соңгы тапкыр дип. Мин аны әйтәчәкмен, чөнки ул матур статус, ул безнең чынлап торып милләтебез өчен эшләнелгән сезнең хезмәтегез һәм безнең хезмәтебез. Уңышлар сезгә, коллегалар, барыгызга да. Инде позитив белән матур итеп каршы алырга булмый. Ул чыннан да теге җыр бәйрәме, адәм баласы олы кайга кайса йылы җырлап кайгысын тарата. Инде Жатыклы мизгелләр килсә, үзе дә сизмәстән безнең Фирдус Тимаев кебек бик җырлап китә. Шулай Фирдус. Шатлыктан да арта, дуслар. Шуңа күрә җырлап яши. Телебезне, халкыбызны ныклап саклый торган чыннан да иң зур корал ул безнең җырыбыз, татар җырыбыз яшәсен. Һәм инде сезгә Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен. Гараевлар,
Исәнлектә, саулыкта без сезнең күзегезгә карап, менә бер ел алдан әзерләнә башлыйбыз диделәр җегетләр, кызлар. Әлбәттә без Лилия шулай ук көтеп торабыз. Чакырырлар микән дигән дулкынлану юк түгел бар. Һәм әлбәттә һәр вакытта дулкынланып, киләсе елдагы татар җырларында әле бергәләшеп. Безнең яктан инде артистлардан нәрсә кирәк? Матур җыр кирәк. Ә быелгы җырым әйтеп үтмичә булмыйм. Мин инде гармон моңнарында, тальян моңнарында мин аны сәхнәдән һәр вакыт әйтәм. Тибрәлеп үскән 6 бала без идек. Шуңа быелгы җырыбыз гармончыга мин аны әтим рухына, әтимә багышлап җырлармындыр мөгаен. Инде белмим, айгыз нәрсәләр уйлап чыгаргандыр анда. Бик кызыкмасаң ярый. Сценарий буенча. Ничек кызыклара? Миңа шулай рәхәтләнә. Рәхмәт сезгә, барыгызга. Ания ханым, бик зур рәхмәт. Сездән һәрвакыт шундый җылы позитив фикерләр ишетәбез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, уважаемые коллеги, мы готовы выслушать ваши вопросы. Аяз, микрофон. Передайте, пожалуйста. Да. Скажите, пожалуйста, вы сказали 17 номинаций, какие конкретные номинации, сколько в итоге человек будет принимать участие, и чем эти исполнители поразили вас уже на стадии предварительного отбора? Давайте адресуем этот вопрос организаторам. Спасибо за вопрос. Да, что касается этого года, 17 номинаций. Вы уже, наверное, поняли, почему 17, да, 17. Татар жюри 26 победителей. Каждая номинация, она индивидуальна, естественно. Почему скажете 26 победителей, а 17 номинаций? Ну, это вы увидите 17 декабря в 17:00, но могу раскрыть небольшую тайну. В одной номинации может участвовать, побеждать и участвовать и мужчина, и женщина. Поэтому здесь как раз-таки основной, так скажем, основная разница в этом. Также ежегодная номинация – это «Народная любовь», «Лучший клип», iTunes, Google, интернет, продажи, «Лучший молодежный проект», «Лучший танцевальный проект», «Открытие года». Естественно, эти все номинации будут в этом году также присутствовать. А что касается что-то новенького, да, это вы также можете увидеть. В этом году будет очень интересный финал. Раскрывать все тайны не буду, но финал ожидается грандиозным и очень интересным. Сколько исполнителей? 26 исполнителей. Да, 26. 26 победителей, 26 исполнителей. Ай, рахмат, Рима. Исемім Рима Бекмухаммедова, һәм сорау, ике сорауым бар. Башмети хосусый şirket буларак чыннан да татар җырын икътисади яктан зур керемле, уңышлы проектларның берсенә җиткерә алды. Һәм бу Татарстанның да, татар милләтенең дә бер казанышы, без аны таныйбыз һәм күрәбез. Ләкин 17 ел дәвамында фестиваль бара һәм шушы фестиваль, эстрада фестиваленә аңа тигезләшеп яшиләр иде моңа кадәр. Ләкин быел Рөстәм Миңнеханов бик каты тәнкыйть сүзләре ишеттерде. Не знаю, что поют, не знаю, во что одеты дигән сүзләр ишеттерде. Менә үзгәреш булырга тиеш дигән бик күп кешеләр әйтте, түрәләрдән башлап гади кешеләргә кадәр. Үзгәреш кирәк дигән әйберне сез үзегезгә тәнкыйть итеп кабул итәсезме һәм ничегрәк үзгәрергә җыенасыз? Бу беренче сорау. Һәм икенче сорау, икътисади кризис белән бәйле. Быел ничегрәк финанслар, кешеләрне кайшар булдымы, юкмы? Үзгәреш җыры фестивале чынында бик күтәрде эстрада турында сүзләрне, эстрада турында сорауларны күтәрде. Мин уйлыйм, бик әйбәт. Чөнки һәр вакыт синең эшләгән эшләр турында сүз чыкса, аның турында начар булмый, әйбәткә генә була. Тәнкыйтьләр дә булсын, мактауларда булсын, чагыштыруларда булсын. Аннан соң инде безгә килгәндә яңа фестивальләр була икән, без аны һәр вакыт шатлана.
Çünkü bugün günde konkurensiyadan da elbette yaxshilatу үшін, o'zgartirish uchun olg'a borishni yo'q deb sanayman. Очень много было публикаций, Росатисагин немножко обучали, очень было много публикаций на тему. И я очень благодарен нашему президенту Минхану Рустаму Валерьевичу за его внимание именно этой отрасли. Это действительно сегодня отрасль, да, сегодня она создана, она работает. И когда вопросы возникают, почему где-то дорого, почему этого много, надо понимать, люди работают, да, если работать, это на что-то содержать нужно, надо систему создавать. Если вот таким образом это делать, она не работает. Тогда это получается какие-то разовые только акции. Разовые акции, концерты всегда можно проводить на любом уровне, на уровне мировых. Но чтобы оно дальше работало, чтобы потом продолжение имело, именно вот такой подход, мне кажется, должен быть. Что касаемо сравнения с этого фестиваля и нашего фестиваля. Я, во-первых, совершенно четко понял думу нашего президента. Да. Его мысли о Татарстане, о татарах. Мы очень горды татары, что сегодня республика наша очень серьезными темпами развивается. И в экономике, и в культурной жизни, в спорте, общественной жизни. И действительно, в нашей стране сегодня Татарстан ставит пример, сегодня равняются, сегодня очень много приезжает инвесторов, от этого поднимается еще раз наша республика. И в этой стези даже само это уже помогает нашей отрасли. Потому что если есть подъем, если есть благосостояние людей увеличивается, это как раз то, которое позволяет потом и обращать внимание и на концерты, и на культуру. Но его мысли я совершенно четко понял, что он хочет, Татарстан узнавали не только по этим, будем говорить, видим деятельности, жизнедеятельности, да, эстрада, эстрадные песни, эстрадная культура – это самая массовая, массово распространенная в мире культура. И его мысли как бы в эту сторону, чтобы татарская песня, песня на татарском языке звучала именно не только для татароязычного населения, татароязычного народа, а для всего мира. Ну, мы понимаем, это все-таки немного другая задача. Мы для себя изначально определили, мы работаем на наш народ, на нашу культуру, именно на татароязычное население, на татар. И одним из первых пунктов, вот я как-то повторяю, именно было сохранение языка, помочь сохранению языка. И если мы можем в этой стези еще дальше работать и развиваться, я буду счастлив, я думаю, у нас это получится. И в то же время мир очень быстро развивается, приходят новые технологии. Если посмотрите, буквально лет 20-25, совершенно ведь все поменялось. Да? Исходя из этого возникают эти вопросы про фонограмму. Да? Потому что есть такие возможности. Невозможно же всем запретить, кто-то так, кто-то так. Это должен зритель определять, зритель должен оценку ставить. Мы, конечно, против фонограммы. Мы будем еще внимательно в эту сторону работать, в эту сторону смотреть. Где-то мы даже себе задачи ставим, если мы понимаем, что какая-то фонограмма будет, это вообще даже на свои мероприятия не запускать. Но всего же не можем мы контролировать, мы вообще-то не государственная организация. Мы просто люди, которые в этой области работают. А тот фестиваль, который прошел, от организаторов я понял, они вообще задачу-то поставили именно выйти на другое население, на мир. Ну, конечно же, нам кажется, если мы выходим на весь мир, на другое население, оно гораздо больше, да, конечно, должны сохранить мы свою культуру, свои особенности. Эстрада же становится только тогда, когда есть каждого исполнителя своя особенность. Она этим не запоминается. Кто вот может ходить и перепутать с кем-то? Это же невозможно.
Это же невозможно сделать, это должна быть особенность. Я считаю, наша культура, наш язык, наша музыкальная культура очень богата. И на этой основе можно такие произведения создавать, и с помощью них выходить на мир. Вот такие цели мы готовы себе поставить. И в этом плане мы совершенно не конкуренты, мы на разном поле работаем.